Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға таба койбір темалар турында. Кіру прописка буенча шыққанда білішмә керек, шәһәр шегінде полиция хезмәткәрләре тора. Махсус режимны бузган өчен башта кисәттеләр, хәзер җаваплылыкка тарта башладылар. Республикада белгечләр беркетмәләр төзи. Мотоциклда социаль ярдәм волонтерлар рәтенә байкерлар да кушылды. 1 апрельгә булган мәгълүматлардан күренгәнчә, Татарстан Республикасы буенча Роспотребнадзор идарәсе белгечләре үз-үзеңне изоляциялау режимын бузган өчен 28 беркетмә төзегән. Россиягә чит илләрдән кайткан татарстанлыларны һәм авырлар белән контактка керүчеләрне штрафка тартканнар. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының 2020 елның 3 мартында чыккан 234 карары буенча үз-үзеңне изоляциялау режимын бузган өчен 2020 елның 1 апрелендә идарә белгечләре 250 кешене административ җаваплылыкка тартты. Гражданнар өчен штрафның күләме 100 сумнан 500 сумга кадәр. Ведомствода билгеләп үтүләренчә 2 апрельдән әлеге режимны бузучылар 15 меңнән 40 мең сумга кадәр штраф түләячәк. Керту прописка буенча чыгару белешмә аша. Үз-үзеңне изоляциялау режимы кысаларында шәһәрдән керү һәм чыгу шикләнде. Шулай итеп, юл патруль хезмәткәрләре тулы бер постында барлык машиналарны туктатып, документларны тикшерә. Машина йөртү таныклыгы һәм страховкадан тыш полиция хезмәткәрләре паспортны да сорый, тулырак алга таба. Откройте, пожалуйста, прописку. 1 апрельдән башлап полиция хезмәткәрләре шәһәргә керүчеләрне һәм чыгучыларны саклыйлар. Бу Татарстан Республикасы хөкүмәте карары нигезендә гамәлгә ашырыла. Шәһәрне чыкканда документларны тикшерәләр, шәһәрдән читтә яши торганнарны һәм эшләүчеләрне чыгаралар. Керү юлында да шундый ук хәл, ләкин искәрмәләр дә бар. Бош чуалыда эшләүче зур йөк машина йөртүчеләренә кагыла. Документ можно уж проверить. Күпчелек машина йөртүчеләр катгый кагыйдәләрнең кирәклеген аңлый һәм әлеге сюжетны төшергән вакытта шәһәргә берничә машина кертелмәде. У меня есть документ, я еду по работе, мы на производстве работаем, мне нужно решать проблемы срочные, поэтому приехал сюда. Пропуск все у нас есть. Откуда этот пропуск получали? Но организация выдала. И исполком. Исполком выдал. Так что все у нас есть, все нормально. Башта аңлату эшләре алып барылды, хәзер кагыйдәләр тагы да катгыйланды. Машина йөртүчеләрнең тиешле документлары булмаган очракта аларны штраф көтә. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Барысына да әзер булырга кирәк. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев коронавирус белән көрәш штабы утырышында Жемчужина шифаханәсен обсерватор сыйфатында әзерләргә карар кылды. Шәһәр хакимияте вәкилләре мэр җитәкчелегендә учреждениедагы шартлар белән танышты. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез материалында. Шифахана 2 корпустан тора, 6 катлы бинада уңайлык өчен 2 лифт бар, территориясы 5 гектар. Бүген биредә 87 кеше ял итә, 17 апрельдән 1 июньгә кадәр санаторий үз эшчәнлеген туктатачак. Эпидемиологик хәл начарайган очракта биредә обсерватор булачак. Моннан киттеләр генә, Моннан чыгып баралар инде, чыгып бара. Моннан күчәдә первый корпуска монда калган кешеләрне. Моны как бы консервация куйган көннәр. Монда кеше калмый бүген көн. Үз-үзеңне изоляциялау режимын үтәмәүчеләр шәһәр өчен зур куркыныч тудыра дип билгеләде мэр. Безнең максат штраф салу түгел, шәһәр халкын аңлы булырга өндәү, диде Наил Мәгъдиев. Достаточно активно мы работаем по тем людям, которые должны находиться сегодня в режиме самоизоляции. Поэтому пока мы их только больше уговариваем, но я думаю, что уже от уговоров нужно к определенным административным мерам приступать. Обсерватор оештырган очракта бер бүлмәдә 2дән артык кеше булмаячак. Барлыгы 230 урын әзерләргә мөмкин. Узган атнада Роспотребнадзор хезмәткәрләре шифаханәне тикшергән. Шулай да шәһәр хакимияте обсерватордан кулланырга туры килмәс дип өметләнә. Эльвина Андрова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Волонтерлар хәрәкәтенә байкерлар да кушылды. Үз мотоциклларында алар ялгыз яшәүче пенсионерлар һәм инвалидларга азык-төлек һәм дарулар китерә. Гомум Россия халык фронты белән берлектә штаб оештырылды. Анда ярдәмгә мохтаҗлардан гаризалар килә. Волонтерлар азык-төлек исемлеген кабул итә һәм товарларны иләргә илтә. Байкерлар белән шундый бер заявкага безнең төшерү төркеме дә чыкты. Шлемнар киеп, тимер атларга утырып, алар гражданнарга өйдән чыгмаска ярдәм итә. Шәһәр мотоциклчылары мохтаҗ булган инвалидларга һәм пенсионерларга азык-төлек ташый. Некоммерческие организации города Набережные Челны, это Общероссийский народный фронт,
кооперативы «Своя держава», «Достойная жизнь». Вот мы все открыли такой штаб для того, чтобы максимально оперативно помогать гражданам, для того, чтобы они могли не быть брошенными в такой обстановке. Волонтерлар іші махсус штабта башлана. Берде олар горизалар жүйе, перчатка һәм медицина битлекләре ала. Оннан кибеткә китәләр. По списку купили все, что нужно. И, соответственно, доставили по нужному адресу. Нас встретила женщина, мы все передали чеки. По чеку нам передают эти средства денежные. В принципе, все, мы передаем продукты. И дальше деньги мы обязаны опять вернуть в штаб. Әлеге штабта мотоциклларда 17 волонтер эшли. Әмма ишекләр һәр вакыт ачык ди активистлар. Катнашучылар күбрәк булган саен яхшырак, чөнки ярдәмгә мохтаҗ кешеләр чыннан да күп. Ә мотоциклларда ярдәм итү тиз дә, уңайлы да. Волонтерларга көнкүреш техникасын ремонтлау яки йорт буенча кирәк-ярак алу үтенече белән дә мөрәҗәгать итәргә була. Күпчелек мотоциклистларның 4 тәгәрмәче транспорты да бар. Шуңа күрә зур габаритлы посылкаларда ташый ала. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрнең күп кенә җир асты кишүләре ремонтланды, әмма кайбер әүләренә һаман чират җитми. Безнең редакциянең кайнар элемтәсенә шәһәрдәшләрнең җир асты кишүләренең начар торышына зарланулары килә. Аларга капиталь ремонт кирәк, йөрергә куркыныч ди шәһәрдәшләр. Безнең төшерү төркеме шәһәрнең җир асты кишүләре буенча үз рейдын үткәрде, тулырак алга таба. Кыршылган стеналар түшәмнән штукатурка коела, баскычларда көне-төне сукбайлар утырып тора. Бу энергетик мәдәният йорты тукталышының җир асты кишүе. Бирдә шәхси эшмәкәр үз хисабына ремонт эшләрен башкарган иде, әмма эшләрне азагына җиткермәде. Видела, когда ремонт делали, я думаю, надо же, какие молодцы. Вроде показался аккуратненько, а когда вот закончили ремонт, видите, сами видите, кругом течет. Значит, не очень добросовестно сделали специалисты. Я уж не помню, когда, конечно. Примерно, наверное, года 2, наверное, прошло уже. Или даже, наверное, даже больше. Киләсе нокта глобус тукталышындагы җир асты кишүе бирдә берничә ел дәвамында берни дә үзгәрми. Җир асты ремонт эшләре 2 ел элек башланган исемлеккә кергән, әмма бирдә бернинди дә эшләр башкарылмаган. Йорт төзүчеләр тукталышында да шундый ук хәл. Здесь ужасно. В сравнении с Московским проспектом я посмотрела, удивилась. И подземка, и тут ремонта давно не было. Вообще никогда я не видел этого ремонта, чтобы было. Вот живу с какого-то уже 79-го года. Вот никогда не было здесь ремонта. Шәһәр башкарма комитетында авария хәлендәге җир асты кишүләрен ремонтлау өчен финанслау чыганакларын эзләү бара дип аңлаттылар. Әлеге максатларга акча бүлеп бирелгәч, ремонт эшләре дә башкарылачак. Тик бу кайчан булачагы әлегә билгесез. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә соңгы җиткерәсе мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Закрыли курорты? Открывай Тарханскую. Тарханская 3. Уникальная минеральная вода из лечебно-оздоровительной местности, функциональное влияние которой подтверждено исследованиями. Классическая мебель стала доступной. Кухни от 68 тысяч рублей. Дом эксклюзивной мебели. ТРЦ Сити Молл. 3-й этаж. Возле кинотеатра Синема 5.